Хаумағыз. Башқұртстан юлдаш телевидениенда юл патрулі тапшыруы. Бүгінгі сығарылышта. Юк транспорты қатнашлығындағы аварияларда 2 водительдің ғұмыры өтілді. Республиканың баш қаласында бір юлы 3 автобус бәрілешті. Благовар районы үзәгендә балалар хәүефһеҙлегенә арналған КВН-дің сираттағы ярым финалы өтті. Ошы һәм башқа вакыйгалар турында артабан қарағыз. Юк транспорты катнашлыгындагы аварияларда 2 водитель һәлак булды. Фажигаларның береһе узган шишәмбе Өфө-Мәскәү трассаһының 1178 километрында теркәлде. Инспекторлар мәгълүматы буенча Kia Rio автомобиленең 44 яшьлек хуҗаһы бер якка китеп баручы Scania менән бәрелешкән. Еңел транспорт сараһы водителе авыр тән ярәхәтләре менән дәваханага озатылган. Әмма берничә сәгатьтән ул аңына килә алмай ян биргән. Тагыла бер охшаш авария 1 март төнендә Сермән-Амангилде Баймак юлында теркәлде. Әлегә билдәле мәгълүмат буенча 14 модель ВАЗ автомобилендә китеп баручы Сибайдан 28 яшьлек водитель икенче транспорт сараһын узган мәлдә каршы якта торучы Манга бәрелә. Фажига һөҗүмтәһендә казага тараган иргә табиблар ярдәм кулы һузып өлгермәй. Ә инде уның 26 яшьлек пассажиры төрле тән ярәхәтләре менән дәваханага һалына. Кызганычка каршы Адна барышындагы үлемесле авариялар буның менән сикләнмәне. 2 мартта көндезге сәгать 4-ләр тирәһендә Туймазы районында теркәлгән аварияла 3 кешенең гомере өзелде. Кайбер мәгълүматлар буенча Туймазы Серафимовка юлының 10 километрында Hyundai Accent менән Lada Priora автомобильләре бәрелешкән. Котускус фажигалә һуңгы транспорт сараһы водителе һәм иномаркала утырган ир менән катының вакыйга урынында һәлак булган. Әле авария сәбәпләре ачыклана. Ямагат транспорттары катнашлыгындагы сираттагы авария 27 февральдә Өфөнең Октябрь проспектында теркәлде. Беренче ханлы гимназия интернат тукталышында Газель, Паз һәм Нифаз бәрелеште. Вакыйга шаһитларына 201 маршрутты хезмәтләндергән автобустың 2 пассажирына ашыгыс ярдәм сакыртырга туры килгән. Автобус менән yana бер авария 1 март иртәһендә теркәлде. Өфө-Оренбур юлының 126 километрында 3 кеше утырган Toyota Hiace баш түбән әйләнеп яткан. Әлегә билдәле булуынча 39 яшьлек водитель КамАЗды узып барганда идара итү һәләтен югалткан. Шулай ук юлдан төшеп китүдә автобустың авария алдыннан йөк транспортына һугылуы менән дә аңлатырга мөмкин. Водительнең игътибарһызлыгы һөҗүмтәһендә тагыла бер авария Туймазы районы Дуслык авылы эргәһендә теркәлде. 14 модель ВАЗ автомобиле водителе семафорның кызыл уты янып торуына карамастан тимер юл аша үтергә ниятләй. Әмма ошо вакытта уга Мәскәү-Өфө юнәлешендәге поезд килеп бәрелә. Юл кагыйдәһен инкар итүче водительгә һәм уның 2 пассажирына медицина ярдәме таләп ителә. Төрле ярәхәтләрдән аралаучы актив һәм пассив системалардан отмаудан тыш, хәүефһез хәрәкәт итү алымнарын да үстерү таләп ителә. Шуңа ошо темага кагылышлы сюжеттар шәлкемен дәвам итәбез. В ходе прошлой передачи мы разобрали, как правильно сидеть за рулем автомобиля. Сегодня мы попробуем разобрать, как правильно им рулить. С помощью нашего эксперта Дмитрия. Дмитрий, здравствуйте. День добрый. Ну что, давайте пройдем в машину и там уже на руле все и покажем. Давайте разберем, какие положения рук на рулевом колесе вам приходилось встречать в вашей практике у других водителей. Ну, самое распространенное это вот так. Кто-то вообще ногами рулит. Кстати, да, тоже часто приходится видеть. Есть такая гангстерская посадка. Это вот когда рука вот... Когда жизнь удалась. Да. Когда еще кресло опустишь, там полулежа. Ну, видел, что ролисты вот как-то вот так вот ездят. Ну и как-то, не знаю, вот так вот ездят, вот так вот ездят, вот так вообще одной рукой ездят. Бывает, что вот так вот ездят. То есть положение масса. Смотрите, для чего нам нужно правильно держать руки на рулевом колесе? Если провести параллели между гонщиками и обычными водителями, гонщик, он каждую секунду находится в экстремальной ситуации. Обычный водитель, он в экстремальную ситуацию может попасть через секунду, через минуту, через час, через день, через год и так далее. Поэтому мы должны держать руки на рулевом колесе в таком положении, чтобы быть всегда готовы к экстренной ситуации, для того, чтобы максимально быстро из нее выйти, если мы уж хотим из нее выйти. Поэтому очень хорошая практика посмотреть, как держат руки на рулевом колесе гонщики, и перенять это положение к себе. И, соответственно, это положение, то есть либо 10-2, да, либо 9-3, когда большие пальцы у нас лежат на спицах. То есть либо большие пальцы лежат на спицах, либо большие пальцы лежат у нас на приливах на рулевом колесе. Ну, вот этих вот. Да. Для чего это нужно?
Во-первых, когда машина попадает в снос, в занос, и независимо от того, куда у нас повернуто рулевое колесо, машина может ехать прямолинейно, потому что инерция всегда прямолинейна. Ну что, давайте уступим место за рулем нашему эксперту, чтобы он все нам конкретно показал. Из всех методик мне больше всего нравится методика треугольника. Почему треугольник? То есть руль воспринимаем как треугольник, и руки у нас находятся только в трех точках. Это точка 10, точка 2 и точка 6. Мы поворачиваем руль, допустим, вправо. Правая рука доходит до точки 4 и смещается на точку 12. И всегда у нас руки находятся либо в правом рулевом секторе, если мы поворачиваем руль направо, либо в левом. И при этом у нас работают максимально сильные мышцы сгибателей. И плюс мы используем гравитацию. Рука все равно имеет свой вес. И она всегда у нас с точки 12 до точки 4, если мы воспринимаем руль как циферблат часов, она идет под своим весом еще. Вес помогает нам вращать руль. Соответственно, мы меньше устаем и можем быстрее поворачивать руль в необходимую нам сторону. И когда мы поворачиваем руль обратно, видите, спица встала прямо, но руки перекрещены, значит, колеса у нас стоят не прямо. Если у нас руки встали, опять правая рука в точку 2, а левая в точку 10, колеса стоят прямо. И, соответственно, мы знаем на скользком покрытии при сносе-заносе, когда у нас колеса находятся в прямолинейном положении, это очень важно для выхода из заноса. То же самое в левом поворачиваем. Повернули до упора, и нужно вращать обратно. Спица стоит прямо, но при этом мы понимаем, что это не прямолинейное положение. Когда руки у нас встают в правильное положение, колеса при этом тоже становятся в прямое положение. Какие могут быть ситуации, когда действительно может понадобиться активное руление и удержание рулевого колеса именно двумя руками? Ну, в первую очередь, это занос, когда нужно активное руление. Когда важно держать руль двумя руками, это колея, это спущенное колесо, когда машина резко может изменить свое направление, и если мы при резкой потере давления в каком-то из передних колес держим рулевое колесо одной рукой, то мы не успеем просто среагировать, и машина улетит с дороги. То есть может выдернуть вообще руль из рук? Конечно, это очень быстро и резко происходит. То же самое, когда мы двигаемся по колее. Я думаю, что многие водители, тем более сейчас очень много снега на дороге, нет таких, кто не ездил по колее и знает, как колея бьет по рулевому колесу. Ну что ж, совсем скоро уже в последующих выпусках телепроекта «Дорожный патруль» мы все эти выкладки проверим на практике и покажем, почему нужно действовать за рулем именно так, а ни в коем случае не иначе. Балаларды автомобильдерде алып йөргәндә махсус кулайламалар файдалануды юл хәрәкәте кагыйдәләре талап итә. Шуңа ла автокреслоларда кулланган водительләр тәү сиратта яшь пассажирларның хәвефлеген тәэмин итә. Ә инде каеш менән эләктерелмәгән балаларга капыл туктаганда яки аварияла авыр тән ярәхәтләре алу куркынысы янай. Әмма күп төрле искәртүләргә һәм 3000 сум күләмендәге штрафка карамастан, кайһы бер водительләр тиешле саралар күрергә ашыкмай. Бундай белдекһез водительләрдә асыклау максатында Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре бала төп пассажир дип аталган профилактик рейд оештырды. Улар мәгариф учрежденияләре эргәһендәге автомобильләрне туктатып, ата-әсәләрнең кагыйдәләрне ничек үтәвен тикшерде. Сара барышында хәвефсезлек кайышы менән эләктерелмәгән бер баланың якындарына протокол төзелде. 26 февральдә Благовар районы үзәгендә республика кимәлендәге тапкырдар һәм шаяндар уенының ярым финалы үтте. Бала сактың хәвефсез юлы дип аталган КВН быел үзенең 20 еллык юбилеен билдәләй. Тап 2 тиҫтә ел элек шаярту, откырлык һәм талант тәүге тапкыр балалар хагына басты. Ярым финалда Башкортстанның төрле төбәкләреннән 13 команда катнашты. Аншлаг белән үткән бәйгелә сыгыш яһаучылар үз осталыктарын һәм юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча белемнәрен юмор аша күрһәтте. Конкурс һөҗүмчеләре буенча райондар арасында беренчелекте Шишмәнән Тест Драйв командаһы яуланы. Икенче, өченче урыннарда Благовар, Кырмыскалы һәм Өфө командалары бүлеште. Калалар арасындагы конкурста тәүге 3 баскычта Дәүләкән, Бөрө һәм Благовещен командалары яуланы. КВН уенын үткәрүдә Благовар районының балалар туризмы, туган якты өйрәнү һәм экскурсиялар үзәге, шулай ук юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясының урындагы бүлеге күп көч салды.
Күн һайын юлдарда игътибарда ялеп итерлек бик күп вакыйгалар була. Уларның күбеһе видео теркәү объективына эләгә. Безнең бер кадр менән дигән рубрикала һезнең өчен Башкортстан биләмәһендә булган иң кызыклы осрактарды яйдык. Әйтүләренчә, бер тапкыр күрүең яхшы. Без бындай вакыйганы урап үтә алманык. Курскта 4 еңел автомобиль 2 БТР һәм юл транспорт фаҗигаһенә тараган. Интернетка һалынган видеодан күренүенчә, БТРларның береһе капыл артка сигенгән вакытта еңел автомобильде төкөй. Артабан тагы 3 машина хәрбиләр аманатлыгында кала. Кем гаепле һәм күрелгән матди зыянды кем каплаясагын тиешле органдар хәл итәсәк. Ә бында юл патруль хезмәте инспекторы кешенең иң якын дусына юл аша сыгырга ярдәм итә. Күрәһең, хукук хагында торучы тәпәен ярәхәтләгән йорт хайванының тормышын әз генә булса ла еңеләйтергә тырышкан. Ни өчен китеп баручы транспорт алдында йөгереп сыгырга ярамай икәнен һәркем белә кебек. Әмма барыһы ла был белеменә таянмай. Билдәле булуынча, карлы юлда барлык автомобильләрдә тиз генә туктай алмай, етмәһә автобус. Сираттагы осрак анекдоттагы кебек. Берәү, улар бында йөзләрсә, был водительнең кайдан килеп сыгуы һәм кайсы тарафтарга юл тотуы билдәһез. Бәхеткә күрә генә күңелле аварияга юл куелмай. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. У вас проблема, у нас решение. И за это решение вы не заплатите лишнего. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үз видеоларыгызды бәйләнеш тәсилтәрендәге безнең төркемгә һәм WhatsApp-ка ибәрергә мөмкин. Уның һандары 7927 350 63 94. Һез юл патруле тапшыруын караныгыз. Уңышлы юлдар!